блистательным 25-летием дорогую дочку, любимую внучку, старшую сестру, хорошую жену, милую племянницу, двоюродную сестру, от всей души замечательную девушку с изумительной улыбкой и умопомрачительными глазами Милехину Индиру Иршатовну поздравляют родные и близкие. Папа Иршат Исмаилович, мама Гульнара Рустамовна, младший брат Ильгиз, дедушка Ахмеров Рустам Мукаддасович, любящий и любимый муж Милехин Сергей, родная тетя Ягудина Лилия с мужем Ильгамом и дочкой Лейсан. Наша красавица, наша радость родилась в городе Ульяновске в 1997 году теплым летним прекрасным днем. Своим появлением на свет осчастливила всех вокруг. Выросло наше чудо в городе Сызрань. Жизнерадостная, целеустремленная, старательная, готовая помочь всегда и во всем, она всего добивалась в этой жизни сама. И вот уже на своем жизненном пути встретила возлюбленного и создала прекрасную семью. Сегодня мы никак не налюбуемся и не нарадуемся счастью своей дочери. Твое благородство достойно самых щедрых подарков. Пусть же они сыплются в твои ладони без всяких усилий. Пусть все начинания и проекты станут сверхуспешными, принесут не только достаток, но и собственную уверенность, уважение людей. Задумайся, 25 лет – это те самые годы, когда жизнь только расцветает, рисуя интересные перспективы и возможности. Не бойся хотеть, желать и делать, мечтай и проси самое лучшее. Получай желанное и желай невиданное. Любим тебя и постараемся сделать для тебя все, чтобы ты была просто счастлива. Улыбайся и сияй. 25 – прекрасный возраст. Это новой жизни старт. В нем мечтается так просто. В нем любовь, весна, азарт. С юбилеем поздравляем, будь счастливой ты всегда. Пусть дороги освещает путеводная звезда, пусть сбываются желания, исполняются мечты. Без особого старания будет все, как хочешь ты. Дорогая Индира, продолжай принимать поздравления и на родном для вас татарском языке. Татлы балабыз, куянчыгыбыз, яраткан сиңлебез һәм апам. Син гомердә дә ярдәм кирәк булган кешеләргә кулыңны сузмыйча үтмисең. Олыны олы, кешене кеше дип күреп хөрмәтләп яши беләсең. Үскәндә дә син бар эшне дә җиренә җиткереп эшләргә өйрәнеп үстең. Яраткан балабыз, чын күңелдән сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Алладан көн-төн сиңа исәнлек, саулык, жан тынычлыгы, бар хыялларыңның да чынга ашуын сорыйбыз. Гомерләрең моңлы җырда узсын, кайгы-хәсрәт, бәла-казалар сезне шикләтеп үтсен. Бәхетләрең күкләргә чөерлек булсын. Бел, без сине бик яратабыз һәм хәлебездән килгән кадәр гомер барышында ярдәм итәргә тырышырбыз. Җир уянган, җәйге асыл мәлдә бу дөньяга кызым син туган. Котлы булсын кызым туган көнең, тәбрикләсен сине дус туган. Гомер үтә, үсеп буйга җиттең, менә бүген тулды 25. Гомерләрең берәр нүсез булсын, тормыш юлың булсын тип-тигез. Уфтанма син, нык булырга тырыш, кайгыларга имә башыңны. Кеше бул син, теләгеңә иреш, Аллаһ бирсен сиңа саулыкны. Телегәле сиңа теләкләрнең изгеләрен, гадел булганын. Кирәклесе кызым бу дөньяда якын күрсен барча туганың. Тауга карап кызым тау булмыйлар, кызыкма син дөнья малына. Рухи байлык сиңа юлдаш булсын, бәхет, тәүфик торсын яныңда. Теләкләрем кызым чын күңелдән, гел яхшылык телик үзеңә. Шатлан әле, яшә бу дөньяда гел елмаю булсын йөзеңдә. Тормышыңда зур уңышлар сиңа. Туган кирәк шундый замана. Адашма син гомер барышыңда. Яшә айырып акка, карага. Кадерле Индира Иршатовна, бүген сездән дә күбрәк гаиләгез бәйрәмегездә шатлана. Әти-әни өчен бала инде олыгаеп җитсә дә һаман бала булып кала. Шуңа күрә аларның мәхәббәте һаман көчле. Юллаган җырларында кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине
și te plec